Халкыбызның данлыклы мәгърифәтчесе, тарихчы, галим, этнограф, этнолог, дин әһеле Шиһабеддин Мәрҗәнине белгәнебезчә, үз заманында үз чордашлары белеп тә бетермәгән, бәяләп тә бетермәгән. Аның алдынгы халыкны торгынлык йокысыннан уятучы фикерләре хәтта кискен генә тәнкыйтькә дучар булган, чөнки Мәрҗәни үз заманнан, үз чорыннан, үз җәмгыятеннән күпкә алда барган, күпкә алда яшәгән. Бу шәхеснең татар, төрки, мөселман дөньясындагы роле гасырлар, еллар узгач кына бәяләнә башлый. Хәер, безнең дә бу өлкәдәге эшебез юк түгел. Без Мәрҗәнигә багышлап күп кенә конференцияләр үткәрәбез, аның әсәрләрен тәрҗемә итеп бастырабыз. Әмма нинди телдә без бу мираска киләбез, моны аңлар өчен Казанның иске татар бистәсендә куелган менә бу ташка карап, бу ташка уелган язмага карап беленә дә инде. Тарих янә кабатлана сыман. Тагын берничә дистә елдан Мәрҗәнинең мирасын аңларлык, бәяләрлек кеше калыр микән? Татар халкының мирасы тирән һәм саф диңгез кебек. Һәм бу диңгезгә һәр тарафтан илебезнең төрле почмакларыннан ургылып чыккан яшь чишмәләр аның әле дә саекмас рухын тулыландырып, халык күңелен өметләндереп, куандырып тора. Безнең мәктәптә элек-электән инде 90-нчы еллардан килгән шундый матур гадәт бар. Без театр уйнарга яратабыз. Театрны уйныйбыз татар телендә. Ният төбәк ара фестивалендә гран-при яулап алдык. Менә ул безнең иң зур нәтиҗәбез инде эшебезнең. Без шатландык. Татарстан районында татар балалары белән бергә уйнап, без үзебезне шул дәрәҗәдә күрсәтелгәнебезгә. Сугышта үлеп калган бабаларыбыз, безнең авылдан чыккан бабаларыбызның менә фотосурәтләре кемнәрнең ничек сакланып калган инде, без шуларны килеп үзебез ясап, менә кайсыны туган, кайсыны үлгәнен белеп, шулай элеп куйдык, чтобы да инде балалар үз бабаларын танып, алар белән горурланып, хисләнеп, аларга карап торсыннар, кемгә алар Рәхмәтле булырга тиеш. Булнарның бу рухи чылбыры бөек тарихыбызда ялгана. Татар Сыгыты авылы мәктәбендә бу бәйләнешнең тәрбияви һәм әхлакый әһәмиятен бик яхшы тоемлыйлар. Күрше Чуаш Республикасында урнашкан милләттәшләребез күпләп гөрләп яши торган авылларда туган телләргә карата мөнәсәбәт тә, игътибар да башкача шул. Алар туган телләрен җәберсетергә дә, кимсетергә дә ирек бирмиләр. Телебезне саклап калу бик мөһим безнең өчен. Дин аша, дәресләр аша, гырыф-гадәтләр аша, аларның түгәрәкләрдә үзләре белән бер һәрберсе белән сөйләшү, өйләрендә әби-бабайлар булу, авылларда бит күплектә әби-бабайлар белән барысы да диярлек әби-бабайлар белән торалар. Әби-бабай, әти-әни бер-берсе белән сөйләшәләр, гырыф-гадәтләрен бирәләр. Нәрсә ул? Ничек үзәү? Милли мәгарифкә бу караш ул бүгенге татарның йөзе, асылы, мәдәни, рухи мәркәзләре белән бу араны якынайтучылар, үз халкы белән бәйләп торган бу нечкә кылларны үзмәс өчен көч-куәтләрен куеп яшәгәннәр, бу катлаулы, әмма бик тә саваплы эшнең һәр әмәлен яхшы белә. Татар телебезнең 5-нче сыйныфтан алып 9-нчы сыйныфка кадәр укытыла. 2 татар теле һәм 1 әдәбият атнасына укыйбыз. Бу күп түгелдер инде, әйме? Күп түгел. Чөнки әдәбиятта безнең бик күләмле әсәрләребез, бик күп әсәрләр бар. Алар белән танышыр өченгә генә бер дәрес әдәбият ул безгә җитеп бетми. Димәк, менә башка бит инде өйрәнер урын юк. Мәсәлән, тарихына дигән, Татарстан тарихында, татарлар тарихында, төбәк тарихында өйрәтүче дәресләр юк. Шулай, менә тарих дәресендә инде ул әз генә шундый мизгелләр булып ала торгандыр инде ул Татарстан тарихы турында, менә татар халкы турында шундый дәресләр бар программада үтелә инде ул. Ләкин иң күп материалны, иң күп мәгълүматны безгә әдәбият дәресләре бирә. Ислам культурасының нигезләре дигән дәрес башлыйбыз хәзер. Хәзер инде безнең бүгенге тема татар мөселман кешеләрнең вазифаларын. Туган телебезгә тышкы тирәлек үз кизәнүен дәвам иткәндә, Татарстан җәмәгатьчелеге милли куәз дия мәктәпләрдә татар теленә сәгатьләр санының кимүенә зарын агызган арада, Рәсәй төбәкләрендә яшәүче татарларның мышкылдашы борын йомшартып торырга вакытлары юк. Алар яңа юллар, яңа мөмкинлекләр эзли.
Алар өчен иң татлы нәрсә дә, әдәп башы да, дин нигез ташы да тел. Müslümanların vazifalары турында как раз менә bir gün сөйләштегәннең турында, аннар инде йылалар, гореф-гадәтләр, аннары татар халкының мәсәлән, ниди, әхлакыяклары турында, вазифалар Мөхәммәд пәйгамбәр турында инде без күбрәк шулар турында аралашабыз. 2010 елда илебезнең мәктәпләренә дини мәдәният нигезләре һәм дөньяви этика дигән предмет кертелә башлады. Ул берничә модульдән, ягъни уку курсларыннан гыйбарәт. Ислам, православ, буддизм диннәре нигезләрен өйрәнү, барлык диннәр мәдәниятен, яисә дөньяви әхлак дәресләрен өйрәнү. Төрле милләт балаларын, төрле конфессия вәкилләрен укыткан Татарстан соңгы 2 фәнгә игътибарын юнәлтте. Һәм бу бик тә табигый һәм урынлы иде. Татарлар күпләп яшәгән башка чит төбәкләрдә исә балаларны милли рухта тәрбияләү мәсьәләсендә ислам диненең нигезләре курсын сайлап алучылар да булды. Бу аларның дәүләт тарафыннан бирелгән мөмкинлекләрдән уңышлы гына файдаланып калулары иде билгеле. Менә бу китап безнең русча, татарча күбрәк булса, татарча китап тагын да яхшы булыр иде безгә. Ягъни монда ниндидер менә татар халкына хас булган элементлар кертелмәгән, әйме? Гомуми информация бар, мәгълүмат бар. Мәгълүмат бар, татар халкына именно басым күп әзерәгеннән дә. Ни өчен сезгә менә бу дәреслекнең дә татар телендә булуы мөһим? Чөнки анда әгәр дә татар телендә булса, күбрәк татарга хас булган мәгълүматлар керер иде. Татар дин менә халык ашлары инде барында инде. Татарга нәрсә хас, шуны кертерләр дип уйлыйм инде мин. Ягъни сезнең теге туган телегездә язылар иде, әйме? Да, туган телдә язылар иде. Балаларга тагын да аңлаешлы булыр иде. Чөнки аларны берникадәр теге барыбер башлары бутала торгандыр. Алар диләрендә бер төрле сөйләр, ә монда икенче төрле. Мәсәлән, мөселманнарның 5 баганасы диләр моны, әйме? Ә монда 5 столпов ислама, әйме? Да, берсәк кенә инде кыйынсырак инде аларга, кыйынрак. Bizning Tatarlarda 50'den artık точно дип әйтгәндә телебездә гарәп телләре бар. Ягъни ул сүзләре бар. Шунара күрә безгә җиңелрәк булыр иде, мәсәлән, иман дигәнне вера дип түгел дә, ышануны ана телендә иман дип беренсә, пәйгамбәребезнең тарихын татарча сөйләшә, аңласа, ул бит 4 яшендәге балалар аларны йортларында үзләрендә, әти-әни, әби-бабаларында ана теле татар телендә сөйләшәләр. Һәм мәктәпкә баргачтан урысча сөйләшкәстән аңламау килеп чыга. Рәсәй Ислам мәгърифе шурасы белгече Наил Җамалетдинов сүзләренә караганда, бүгенге көндә ислам диненең нигезләрен аерым фән буларак Рәсәй буенча 40 меңгә якын бала өйрәнә. Шуның иң күбе Дагыстанда һәм Чечен Республикасында. Чуаш Республикасының 11 мәктәбендә дә бу фән ата-аналар белән килештерелеп, мәктәп уку планының мәҗбүри өлешендә теркәлгән икән. Әмма 10 ел дәврендә бер җайга салынган бу эш үзенең күңелсез бер ягы белән милләттәшләребезнең күңелләрен һаман да тырнап тора. Бу фән буенча бары рус телендә язылган уку программалары, ярдәмлек әсбаплары һәм иң мөһиме дәреслекләр Рәсәйдә яшәүче халыкларның тарихын да, көнкүрешен, гореф-гадәтләрен дә тулаем тасвирламый. Дини атамалар, төшенчәләр, бәйрәм исемнәре туган телләрендә язылып яңгыраса, һәр татар мөселман баласы йөрәгенә ятышлырак булыр иде, диләр. Сөйләдең дә киттең түгел, балаларның башында сорау ишарәтләре калмасын өчен күбрәк инде татар телле, ана телендәге булган китаплар укыту әсбаплары булса яхшы булыр иде дигән идек. Без моны Конгресс татарга бер әйткән идек инде, ул вакытта булышабыз дип ышандырулары булган иде. Көтәбез инде каяндар. Нигә моны сөйләбебезнең аңлатуыбыз сезгә? Без бит инде ислам бала тугачтан ислам гадәтләре белән алып барабыз, исем кушабыз. Никахы булгачтан нигә нәрсәле татар телендә сөйләбез үзебезнекен. Ул бит инде тормыш, рәвеш, яшәеш безнең элегебезгә кадәр кергән ул. Тел белән динебез элегебезгә кадәр кергән. Шулай иттереп алганнар бабайлар 1100 ел элек. 1100 ел элек үк безнең әби-бабаларыбыз Идел болгарлары тарафыннан кабул ителгән ислам дине безгә үз телебездә, үз гореф-гадәтләребез белән бергә сиңгән. Димәк, татарлар өчен дин белән тел аерылгысыз төшенчәләр.
Бу безнең милли тарихыбыз, милли үзенчәлегебез. Әмма бу сүзне ике җөмләнең берсендә җыеннарда да, мөнбәрләрдән дә кабатларга күнексәк тә, татар теленең дәрәҗәсе, мөһимлеге өзлексез рәвештә бизмәндә үлчәнгәндә, бу бәйләнешнең ныклыгы я тегендә, я монда төрле якка тартылып, тайпылып тора. İmamlarına da bu meseleni ciddi anlamaları gerek. Çünkü biz indi 90-cı yıllar, hazır imamlar elbette özgərdi. 90-cı yılda imamlar, onlar bari tek bana elhamdülillah min Müslüman deyip kine Müslümanlıqını birinci planga koyalar idi. Dürüst indi Müslüman için. En başta biz Müslüman, ama lakin ondan sonra biz Tatar. Bizim indi milyonumuz var, bizim tilimiz var. Bugünkü günde indi mine imamlarda onu anlav var deyip eytirdim min. Ama ol biktiren deyip eytalmayım min. Mine şuna göre de bugünkü günde imamların üzerine de şu dini faktör bilen, milli faktörün bik tığız beylikenligin anlav bik mühim. Россия Ислам институты бүген ислам динен укыту буенча илебезнең иң мәртәбәле югары уку йортларының берсе икәненә һич шик-шөбһәбез юк. Ул узган гасырның 98 елларында Совка бастырылганнан бирле беренче югарылыктагы, беренче дәрәҗәдәге һөнәри ислам уку йорты булып тора. Аның төп максаты да әллә кайчаннан ук билгеләнгән. Ислам фәннәре өлкәсендә белгечләр, шул ук вакытта дөньяви дисциплиналар буенча югары белемле мөселман руханиларын әзерләү. Бирдә гарәп теле, теология, тарих, хукук, ислам икътисады һәм башка фәннәрне илебезнең 30дан артык төбәгеннән һәм хәтта чит илләрдән килгән студентлар өйрәнә. Иң мөһиме, аларның һәрберсенә фән буларак татар теле дә өйрәтелә икән. Әмма күбесенә шул исәптән татарларга да яңа бер тел буларак өйрәтелә. Бу проблема теге ул бер уку йорты проблемасы түгел бит инде. Проблема бүгенге көндә безнең мәктәпләребездә татар теленең торышы нинди, без аны яхшы беләбез инде. Татар теленең саны һәр бик аз. Бу әле Татарстанда да бик аз. Инде чит төбәкләрен алсак, анда татар теле бөтенләй аз. Профессиональ дәрәҗәдә без бит инде мәсьәлә курслар курслар дәрәҗәсенә төшәргә тиеш түгел. Профессиональ дәрәҗәдә укытырлык укытучыларыбыз җитми. Hem şuna göre de indi bütün fenlerine de biz bugünkü günde Tatarca okuta almıyoruz. Ondan soň mene bit asynda hesap kalarga kerek. Bu dini uku yurty. Munda kelgen şagirdlerning motivasiýalary biz İslam dinin kamil bilirge, garap tilin öğrenirge kildik dip kileler. Hem şuna göre de indi olarny mene bik nyk tatar tilin öğrete başla, olar üçin ol zor üsteme awırlyk getir elbette. Hem indi olarning motivasiýalarynda akrin mene özgertirge kerek. Ул ягы да бар. Революциягә кадәр үзәк Россиядә урнашкан барлык мәчетләрдә юшкан мәхәлләләр татар телле була. Безнең халык өчен мәчет ул гыйбадәт кылу өчен төзелгән архитектура корылмасы дини үзәк кенә түгел. Ул бүген дә мәдәни, сәяси, икътисади һәм иҗтимагый тормыш үзәге булып тора. Россиядә 8 меңнән артык мәчетнең яртысы, ягъни 4 меңе ул татар мәчетләре. Шуңа күрә дә дин әһелләренең телне саклауда һәм үстерүдә өлешләре аеруча зур. Бу татарның тарихында гасырлар буе избатланган күренешләр. Кешеләр белән аермачрашканда, мәҗлестә катнашканда, мәчеттә булган ана теле хакында сөйләү, аның әһәмиятен, кирәклеге турында халыкка җиткерү дин кешеләре өстендә торган зур бурыч. Свидетельствую, что нет Божества, кроме Аллаха, и свидетельствую, что Мухаммад его раб и посланник. Фатих Амирханның Шәфиулла карты әйткәнчә, бәлки без бик үк сознательный түгелләрбез. Алай булсак, булай ук булып калмас идек. Татарның гомер-гомергә теле, дине белән бергә, бер теләктә, бер уртак уйда килгән. Бүгенге заманда хәтта мәчет, мәдрәсәгә яңа юл салып маташканда, элек кубарылмаган сүзләр йөрәкне ярсытып, убырылып ук чыга. Поставил его на должность ангела смерти, так скажем, забирает человеческие души и будет это делать до судного дня. Başka tilde min даже күз алыма китерелмин, балаларыбыз да үзебез дә ничегендә Аллаһ Тәгаләдән кулларыбызны күтәреп дога башка телдән сорарганды. Динебез, рухыбыз, телебез алар бөтенсе бергә бәйләнеш. Һәр кеше үз телендә битен дулдыга кылырга тиеш. Димәк, авыл бар икән, халык бар икән, мәктәп бар икән, шунда тырышырга кирәк. Әлегә ни, телеңне өйрәнергә дә, һәм инде бу бик каты зур мәрәҗәгать итер идем әтиәниләргә дә.
Гаиләдә балалар белән ата-әни үз телендә сөйләшсәләр, конечно, бала ул телгәндә мәхәббәт тә уяна, җырларына да уяна, гырыф-гадәтләренә дә өйрәнә, һәм инде әдәп, әхлакларга да өйрәнеп үсән ул бала. Ата-әниеннән да русса сөйләшеп, балага русса диге сөйләшкәч, бала да бит инде диге русса әйтмешләр, ответный реакция ничек булган ул? Только шул русса. Аллаһ Тәгаләгә Господь дип әйткәч, минем бөтен тәнем цымырдап китте. Мөселман кешеләрдән ишетәм дә, моны мин теләр идем барча мөселман халкына Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгаләнең исемнәре белән мөрәҗәгать итәргә. Мин шуңа хайранга каламын ди. Мәчет ачтык, мәдрәсә ачтык диләр. Шул вакытта ничек мәдрәсә белән дин белән телне бергә алып бармаска кирәк. Аны шул кадәр бергә кушарга, һәр вакыт әйтеп, аңлатып торырга. Бу тел безнең бүгенге секенне мондый дәрәҗәгә җитүе телебезнең, динебезнең дә бу безнең генә эшебез түгел. Безгә кадәр яшәгән элекке буыннар, әби бабаларыбыз даже гасырлар буена телебезне, динебезне саклау өчен аңа зур ышаныч белдереп саклап яшәгәннәр. Менә бу шәкертләрне дә менә 2002-дә, 2003-тә булган. Алар бит менә бөтенесе татар телендә алып барылган. Менә бер генә нене чыгарылышын әйтәсем килә. Менә Бикбаев Рамил, ул монда да укыта, Балташ мәчетенең имам хатибы да ул. 30 ел дәүрендә Казанның Яңа бистәсендәге Ал мәчет бинасында исламны кабул итүнең 1000 еллыгына багышлап ачылган мәдрәсәдә 3000-нән артык имам хатиплар, ислам нигезләре, ислам фәннәре һәм гарәп теле укытучылары әзерләнгән. Аларның күбесе бүген Татарстанның район үзәкләрендә, авылларында, шулай ук Рәсәйнең күп кенә төбәкләрендә, мәчетләрдә эшли. Мәдрәсәләрдә татар телендә дин гыйлемен бирә. Безнең инде максатыбыз менә авыл халкы белән эшләү. Мәдрәсәнең төп юнәлеше авыл мәхәлләләрендә имамнар хәзерләү. Шуның өчен дә туган телгә игътибарны җәлеп итү. Әгәр дә ул туган телен белмичән мәхәлләгә барып, андагы олы яшьтәге я булмаса мәхәллә халкы белән уртак тел таба алмаса, ул шәкертләрнең киләчәге булмаячак. Мәдрәсә җитәкчесе Ильяс хәзрәт әйтүенчә, адәм баласына үзенең кем икәнлеген, каян килеп, кая барачагын һәм ни өчен яратылуын, яшәвен, бу дөньядагы юлын әйтеп күрсәтеп яшәргә кирәк. Дөрес юлны күрсәтмәсәң, туган теленә өйрәтмәсәң, адашып калуы ихтимал. Күп кенә шундый адашып тайпылырга торган балаларны алар телле, динле, язмышлы итәләр. Татар телендә, татарның традицияләрен бергә саклап, мәдәни алып бару киләчәктә, әйме? Татар теле ул безнең ата-бабаларыбызның теле һәм инде безгә ваҗиб булып тора, аны сакларга һәм үзләребезнең балаларыбызга, аныкларыбызга ишетергә безгә әһәмиятле һәм мөһим. Вагыйз иншалла буларак бөтен җомгалар татар телендә була. Һәм шуңа күрә дөрес сөйләшер өчен татар теле кирәк. Иң беренче дингә әти-әним аша шулай татар телен өйрәнеп, динне өйрәнеп, шулай ислам динен өйрәнә башладым. Шулай мәдрәсәгә дә бу 1000 еллык мәдрәсәгә килдем. Чөнки монда һәрбер дәрестә татарча үзебезнең традиция белән бергә өйрәтелә торган динебезне өйрәнәм шулай. Бүген мәдрәсәнең көндезге бүлегендә 25 шәкерт укый. Кичке бүлектә читтән торып тагын 200 кешене бу санга өстәп санасак та, татар телле иманнарыбызга барлык ихтияҗыбызны каплый алырбыз микән? Сорау зурдан. Таудан тәгәрәп барган ташны туктатыр өчен әлегә көч-хәл җитсә дә, ул ташны янә тау башына алып менәргә, телнең дәрәҗәсен, телгә булган ихтияҗны күтәрергә күмәк тырышлык кирәк. Үз аңын үстерү өчен ул бер шушындый кичкенә генә учактан башлау бик әздер дип уйлыйм. Моның өчен кирәк ул күбрәк командный эшләүдә дип әйтсәм хата булмас. Әлбәттә ул татар теленә без инде күбрәк милли мәсьәләгә, үзебезнең туган ягыбызда, шул ук дин белән бәйләгәндә, аларның икесе дә бәйләнештә булуы кирәк. Инде теге диннең үзен генә аерып куйсак, безнең бер төркем югалуга китә. Милләтне шулай ук бер якка аерсак, ансы шулай ук югала. Тукай әйтә, дөньяда бөтен милләтләр динле булганда, безнең милләт динсез була алмый ди.
Ләкин дә милләтләрнең каршысында диннең сакланышына ышанам мин ди, мәңгелегенә. Ләкин дә ул әйтә, монда милләтнең шулай теге артта калуына әзрәк шөбһәм бар ди. Һәм ахырдан ул бит аны 100 елдан элек әйтелгән сүзгә. Ә менә ахырдан әйтә, мин ди милләт белән диннең ди икесенең бергә булу тарафдарындан ди. Бу безнең мәдрәсәнең киреше, бу безнең белдерү тактасы, Тукай мәхәлләсе, авылыбызның бу үҗәге, бөтен иҗтимагый эшләр, дини укытулар мәдрәсәдә башланды. Ерактагы кояш һич шиксез якын кебек. Казаннан шактый еракта яшәгән милләттәшләребезнең үз халкына, үз теленә булган бу мөнәсәбәте гаҗәпләндерә дә, сокландыра да. Алар өчен телсез дин юк, динсез тел юк. Студент чак бер бүлмәдә торганда татар авылларыннан җигетләр бар иделәр. Әмма алар татар телен укымаганнар. Үзләре сөйләшкәндә безнең белән бер тигез сөйләшәләр, әмма яза белмиләр, укый белмиләр. Хат язалар иде рус телендә. Мин әле дә касыр җирләрдә бар бит инде, урысча балаларыбыз белсен диеп, рус мәктәпләренә бирәләр, райцентрларга бирәләр. Бездә юк әлбәттә, башка җирләрдә шундый күргәнем бар. Үз телене белмичә, үзебезнең әсәрләрне укымыйча, чын татар булып булмыйдыр минем уемча. Безгә белергә кирәк, без мөселман булгач, араб телендә, араб язмасында белергә тиеш. Әлбәттә, үзебезнең ана телебезне һич югалтырга ярамый безгә. Анда сезгә берәр сорау күрсәтәләр? Әъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Тукай авылында бу мәхәллә 2013 елда ук төзелә. Бүген яратып җыела торган бу урынны авыл халкы бөтен нәсел ырулары өчен мәңгелек йөз аклыгы дип санап яши. Әлбәттә, русча хәзер яхшы беләләр балалар. Алар теге гаиләдә, мәктәптә, урамда һаман татарча гел татарча сөйләшкәч, әлбәттә алар татарча уйлыйлар, татарча аралашалар, чын татар булып яшиләр. Без инде бу мәдрәсәдә дә бу татар теле дигәннән без просто татар гына булмасын дибез. Иманлы татар булсын дибез. Бу халыкның үзен чылгап алган мөхиткә үзенә генә хас күңеле, холкы, гадәте белән җавап кайтаруыдыр. Чөнки халыкның йөзе асылы мәңгелек калып түгел. Алар җәмгыятьтәге үзгәрешләр бәрабәренә үзгәреп торалар. Әмма ни дисәң дә, шул рәвешле үзләре дә бу дөньяны үзгәртергә сәләтле. Ничек инде ул безнең мөселман кешесе урыс асбатларынан укырга тиеш, китапларынан укырга тиеш. Ул әллә нинди чыгымнар сырый торган мәсьәлә түгел. Әлбәттә, безнең Татарстан белән бергә, Конгресс белән бергә бу мәсьәләне күтәреп чыгарга кирәк. Әлбәттә, бу фәнне бөтен илебез буенча татарча укыта торган бер китап эшләргә кирәк. Балаларыбыз именно ул дәресне ана телендә өйрәнсеннәр иде. Яңа елга аяк басуга Кәрим Тинчури театрының Идегәй дастаны белән сәхнәгә чәчрәп чыгу безнең тонык кына әкрен генә барган иҗтимагый тормышыбызны ничектер җанландырды кебек. Спектакльнең декорацияләренә, артистларның уйнавына, премьерага ничә сум акча сарыф ителүенә дә, куелышның тарихи дөрестлегенә дә игътибар итүчеләр бик күп булды. Менә шундый бәхәсләрдән хаклык, дөрестлек туа да инде. Әмма бу низаглар, әмма бу фикерләр өйрәмәсе нәрсәне күрсәтте? Иң беренче чиратта безнең әле үз мирасыбызга, үз тарихыбызга битараф түгел икәнлегебезне күрсәтте. Сулар ага-ага юллар таба диләр.